Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Әза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы мотор эш көне теләп калабыз. Һәр шәршәмбе безнең телеканалда уйнагыз гармуннар тапшыруы. Бүген бездә эксклюзив чыгарылыш. Алып баручыларыбыз Айзилә Батырханова һәм Наил Сәгъдиев безне Мәскәүдә яшәүче гармунчылар белән таныштыра. Yıllar aşağı, şırlar aşağı ötüp, milli muğun saklap kalgan halkım. Tarih bulup gövdelengen muğunun bardır jirde, мәңгі yaşar hakkı. Nәкміне гармун muğlarının bardır jirde, мәңгі yaşar hakkı. Hayırlı gün Tatarstan, oynağız garmunlar Мәскәүдә. Nail, күңелләргә шундый рәхәт бите. Үзебезнең Talyan muğларын Мәскәү қаласына яңратабыз. Кадерле тамашачылар, искәртеп әйтергә кирәк. Инде уйнагыз гармуннар тапшыруы Татарстан Республикасында яшәүче гармунчыларыбыз белән шикләнмичә Россия төбәкләренә чыга. Әйе, без бүген сезне Мәскәүдә яшәүче гармунчыларыбыз белән таныштырырбыз. Россия Федерациясында Татарстан Республикасының тулы вәкаләтле вәкиле Рауил Кәлимулла улы Әхмәтшинның сәламләве һәм инде аның хәйр фатихасыннан башлыйбыз. Хәерле көн исәм, сез Рауил әбәтенә. Хәерле көн барыгызга да. Без беренчедә бик шатбыз. Менә бу безнең яраткан программаның Мәскәүгә алып килгәнлеген өчен. Әлбәттә безнең Мәскәүдә бик күп татар милләте, үзебезнең дин кардәшләребез, милләттәшләребез яши. Татар моңы, татар гармоны, татар тальяны ул һәр вакытта гомер буе булган, и ул Мәскәүдә дә һаман да бетми. Чөнки Мәскәү шәһәрендә менә безнең бөтен уза торган концертларда да һәр вакытта да тальян да бар, гармон да бар, аккордеон да бар. Там бер әйтәсе килә, Мәскәүдә илебезнең башкаласы булса да, бик күп татарларның төп чыгышлары авылда туып үскәннәр. Чөнки без авылда туып үскәч, ул моң безнең туганнан бирле килгән, без туганнан бирле гармон тавышы ишетеп үскәнбез. Нинди генә эстрада булса да, нинди генә зур концертлар булса да, һәрбер безнең күңеле гармон тавышы көтә. Шакыра бу гармон тавышы безгә бик кадерле. Рауил әфәнде, тагын бер генә сорау, менә сез үзегез гармонда уйный беләсезме, яисә менә гармон сезнең тормышыгызда нинди роль уйный? Мин авылда туып үскәч, гармон минем туганнан бирле колагымда ишелеп тора, чөнки минем әни бик нык тальянда уйный. Әни сугыш вакытында бөтен күршеләрне җыеп, ирләре сугышка киткәч, шул әбиләрне, апаларны җыеп, аларның моңландырып, биетеп, аларның белән бергә сугыш вакытын уздырган кеше инде. Сугыштан соң да гел идә гармон тавышы ишетелә, абыйлар да уйныйлар. Без инде кичкенә бирле өйрәндек шулай. Мин беренче тальянда өйрәндем, аннан соң гармонда. Хәзер инде андый профессиональный уровень юк, но бик моңланганда идә хатын белән бергә уйнап утырабыз. Хатын баянда уйный. Шулай итеп, әкрен генә бездә идә минем балалар да, аныклар да гармон тавышы ишетеп үсәләр. Менә бит монысы иң мөһиме. Монысы нәкъ менә димәк инде гармон моңы ул һәр җирдә, һәм инде әлбәттә менә безнең инде дәүләтнең менә шундый зур органнарында да гармонны рәхәтләнеп уйныйлар. Бик зур рәхмәт Рауил әфәнде. Хәерле юл сезгә бүген Мәскәү шәһәрендә.
Илфат абый. Ничек рәхәт инде үзебезнең халык моннарын менә Мәскәү уртасында уйнап утыруа. Сездә юк бик рәхәт. Сездә юк. Илфат абый, Бик күңелле. мин беләм бит инде сез Мамадыштан үзегез. Менә кайчан Мәскәүгә күчтегез сез? Ой, аның тарихы зур инде. Бу 98 еллар ахыры, 99 елларда була инде Мәскәүгә күчү. Студент булган вакытларда Мәскәүдән киләләр гастрольгә Татарстанга, Россиянең атказанган артистлары Илдар Шигаповлар, Хыял ансамбльләренең җитәкчеләре. Алар арасында бар иде Бәрхәт абый. Алар безнең укуган вакытта килеп сайлап йөриләр үзләренең группаларына, җырчылар, теге студентлар. И бездә шулар белән китеп, шулар белән гастрольдә йөридек. И шулар чакыру буенча инде без килеп эләктек Мәскәүгә. Шунда калдың да инде. Шунда калдык та инде. Булай башта килеп йөрдек, концертларда чыгыш ясап, аннары инде гаилә белән килергә туры килде. Менә шул гармунга килгәндә, баянга килгәндә, кая укыдыгыз сез? Кем өйрәтте сезне? Бәлки үзегез укыдыгыз, самородок дип әйтеп буламы сезне? Инде мин кичерәк вакытта инде апа да, абый да уйныйлар иде. Алар хәзер оныттылар уйнауларны. Башта уйныйлар, шуларга кызыгып, әле шушындый гармуннан мине башта күренми иде башта. Солдатлар узаттылар, шулай аларга кызыгып, алар миңа өйрәттеләр, ничек басырга, ничек күрсәтәләр иде, шулардан өйрәнеп киттем инде. Шулакта кызыксынып. Солдатлар заткан вакытта, кайбер вакытта уйнап торалар, шулай элек битендә урам буйлап солдатлар затып бирешле авыл җирләрендә. Мин бит авылда туган җегет инде. Шулар кулъяулыклар булган, бик матур була иде. Шул белгән киләләрем уйнап, шуларны җырлатып, солдатка затып бирдек. Шулай китте инде кызыксынып гармонда уйнап. Аннары мәктәпне бетергәч инде Алабугага шул сәнгать мәдәният училищесына укырга кереп, шунда хор бүлеген тәмамлап, аннан инде күчерделәр. Яхшы укыгандыр инде Казанга. Олар Кытайда академия дип аталады. Без укыганда 98 еллар вакытында 99да бетереп, монда Мәскәүгә килдем мин гаилә белән бергә. Олар Кытайда шунда хор бүлеген тәмамладым. Специаль инструмент баян иде безнең. Илфат абый, без бит менә хәзер Муса Җәлил исемендәге мәктәптә утырабыз, әйме? Сез менә бу мәктәптә ничек эләктегез? Кайчан эшли башладыгыз монда? Әйтеп бит, шул Мәскәүгә килгәч тә шул Хыял ансамбльнең җитәкчеләре эшләр иде. Отрадный дигән район бар монда Мәскәүдә, анда бар мәчет, Баязитов төзеткән мәчет, шунда аларның үзләренең бар заллары, шунда концертлар үткән, бездә шунда чыгыш ясый идек. И ул мәчеткә беркетелгән иде бер мәктәп, 959 мәктәп иде инде ул. Шунда укытучылар белән танышып, алар инде үзләренә эшкә чакырдылар. Мин башта шул Отрадный 959 мәктәптә эшләдем. Ул тоже с татарским уклоном дип әйтим, татар юнәлешле мәктәп иде инде. И шунда эшләгән вакытта инде беленде, что бердән-бер татар мәктәбе, татар телләре укыта торган мәктәп, монда Люблинода бар икән. Ул вакыттаның директоры Гирфан Левмайсаковна иде. И бер концерт вакытында Асадуллаева йортында аны күреп, аны янына килеп, сезгә эшкә килергә мөмкинме дип, шулай танышып, ул рәхим итеп килегез дип чакырды. Ул вакытта без килгәндә монда иске здание иде, 2005-6 еллар. Менә хәзер төзелделәр, яхшы яңа уку йорты бит инде. Менә шулай дип шунда эшләп киттек. Ярар. Сез монда укытучы да, баянчы да, тагын кем? Мин монда звукооператор да, звукорежиссер да, бүтән концертлар, мәктәп концертлары шул үткәрәбез минем аша үтә. Укытучы да, музыка дәресләре үткәрәм, кружокларыбыз бар. Эстрадный вокал, вокальный ансамбль, татарча, монда бит татар балалары гына түгел, монда бик күп милләтләр укый, барсына татарча өйрәтеп, татарча җырларга өйрәтеп, шайтып. Мин бит үзем җырлар да язам, сүзләрен дә язам. Илфат абый, бу музыка уен коралы сезнең өчен нәрсә ул? Инде мондай уен коралларына килгәндә, булар иптәш тә, дус та, рухландыручы илһам шишмәсе дә. Әгәр дә моңлыгы вакытта да инструмент кирәк, уйнап күңелеңне бик тирәнгә алып китергә була. Шатланган вакытта да күңел ачырга була. Любой бәйрәмдә кирәкле татар көйләрен чын күңелдән уйнап бирә алатыган, бөтен көйләрен җиренә җиткереп тапшыра алатыган музыкаль инструмент минем өчен. Хәзер бит хәзерге заманда бөтен музыка күбесенчә әйләнеп бара электронный музыкага. Минем әйтәсем килә, бу менә шушындый татар үзебезнең милли көйләребезне җиренә җиткереп тапшыра торган инструментларыбыз, гармон, баян, тальяннар онытылып бетмәсен иде. Балалар анда тоже кызыксынсыннар иде мондый инструментлар белән. Менә ул буыннан буынга күчә барсын иде, моңнар, менә шулай итеп җиренә җиткереп уйнау, шуңа күрә әйтәсем килә.
ачылса иде күбрәк шундый баян, тальян, гармон түгәрәкләре дип балаларга шундый теләктә каласым килә. Амин. Амин. Рушан абый, сіздің белән якыннан танышыйк әле. Сіз бит үзегез Нижгар Мишәре, шулаймы? Әйе. Шул якларда туып үскәнсез, Мәскәүгә кайчан, кайсы елларда килдегез сез? Мин туып үскәннән укыдым мин Нижгар өлкәсендә, город Борда, культура агарту училищен бетердем. Аннан соң инде мин Куйбышев дигән шәһәргә киттем, ишен культурада укыдым. Вот. Кирдем Куйбышевскийга, аннан инде переименовали, закончил Самарская академия искусств. Мәскәүгә килдем инде мин 90-нчы елларда, культура белән соңрак тотындым заниматься. Баян студиясы ачып җибәрдем. И минем бик күп укчылар. Димәк, үзегезнең баян студиягызда бар хәтта, әйме? Ничә балалар шөгыльләнә әлеге студияда? 15-легән балалар занимается, 5 яшеннән алып 25 яшенә тәкле миңа йөриләр, өлкәннәрдә йөриләр, кайсылары яшь вакытта өйрәнә алмаган или мөмкинлекләре булмаган. Күңелдә бит калган, әйме, йөрәктә гармун моңы өйрәнергә дип. Беренче чыгарышылар анда занимать килделәр олылар. 25 яшьтән алып 60-ка тәкле. Аннан инде шулай әкрен-генә укучылар балаларны җыя башладым. Вот әле беренче ел инде балаларны укытамын. Вот үземнең методика обучения. Ух, менә монысы турында кызыклы итеп сөйләгез әле. Менә ничек өйрәтәсез? В основном өйрәтәмен подбирать на слух. Вот, подбирать на слух. Башта гармония өйрәтәмен, аннан инде мелодия, и шулай алар миндә уйныйлар. Балалар ноталар буенча уйнарга бик яратмыйлар. Татар халык көйләрен өйрәнәләр. Вот. Композиторлар көйләрен өйрәнәләр. Барсында шулай әкрен генә мин аларны өйрәтәмен. Менә бит. Бик кирәкле һәм саваплы эш эшлисез, чөнки балалар кичкенәдән үк үзебезнең халкыбыз моңнарын тыңлап, өйрәнеп үсәргә тиеш. Тем более Мәскәүдә алар заодно киләләр, татарча присүздә белмиләр, алар чыкканда инде алар уйныйлар да, җырлыйлар да, татарча да сөйләшәләр. Искиткеч шәп. Шул бер дәрес içinde, атнага бер генә укытамын. Потому что желающих много, и барысы да трилер ял көннәрендә. Монда көннәрне укыйлар, ял көннәрендә шул миңа берсәк нагрузка була. Димәк, Рушан абый, мине дә өйрәтә аласыз дигән сүз инде, әйме? Да. Киләләр, берни белмәй үтчеләр ару. Бер ел içinde уйнап чыгалар. Бер ел эчендә. Менә бит. Димәк, инде бу укытучыдан, укытучының мәшһүр методикасыннан тора дигән сүз. Быел өйрәнеп чыгучылар бар иде, но китмиләр. Берсе дә китми, тагы да бер елга калдылар. Рушан абый тагы. Димәк, дәресләр ошо икән инде. С удовольствием. Димәк, инде менә безнең сүзне тагын да инде йомгаклап, шушы балаларның уйнаганын тыңлап китик әле. Яхшы, яхшы.
Мәскәүдә гомер итүче гармунчыларыбыз белән тапшыруыбызны без киләсе атнада дәвам итәрбез. Бүгенгә шулар иде. Сезгә матур көн теләп, сау булашабыз.